Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка районы Иске Мастяк авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Навмятуллина Фәридә Равиловна каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны Яңа Терешко авылыннан кыдагыйсы Фирүзә Фатиховна, кызы Гөлнара Раиловна, Динара, тормыш иптәше Илдус, оныгы Булат котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Җир өсте мамык юрган белән капланган, ап-ак карлар бар галәмне сафлап, аклап торган мәл. Шундый ук ак, эшкерсез күңелле якын кешебез, хөрмәтле кыдагыебыз, кадерле әниебезне матур мизгелләрдә килгән юбилей тантанасы белән котлап китәсебез килә. Һәрбер адам баласы төрле-төрле. Һәммәбезнең дә үз матур сыйфатлары, кимчелекләре дә байтак. Ә менә бүгенге милаем хатын-кыз турында сүз алып барганда, гел яхшы ягы гына күңелгә килеп телгә алына. Чөнки ул дөрестән дә саф күңелле, усаллыксыз, гел кешеләргә ярдәмгә ашыга торган якыныбыз. Кыдабыз Мансур Мөдәррисович белән парлы канат кагып, бик матур гомер кичерәләр. Кыдагы гомер буе бик җитди һәм җаваплы урында хезмәт куйды. Колхозда бухгалтер буларак эшләде. Үзенең тәвәккәл, тырыш һәм булдыклы, ярдәмгә ашыгучан булуы белән күпләрнең ихтирамын һәм игътибарын яулап алды. Авылдашлары да аны яратып үзиттеләр. Кадерле кыдагыебыз, 65 яшеңдә син артыңа борылып карасаң, үзеңә ошарлык нәтиҗәләр ясаган булыр идең. Шөкер, Ходай биргән гомерең заяга узмаган. Бар тиешле вазифаларыңны үтәп киләсең. Ике балаңның да сөекле әниләре, кадерле тормыш иптәше, уртак оныгыбызның бик сөекле әбисе булып яшисең. Теләгебез алда да шулай матур аралашып, бер-беребезнең хакын хаклап, бергәләп яшәсә идек. Иң мөһиме, саулыгың какшамасын, якыннарың гел янәшәңдә булсыннар. Кайгы-хәсрәтләр, бәла-казалар гаиләңне уратып узсын. Юбилей бәйрәмен олы сөенешләр алып килсен. Кыда-кыдагылар булдык күптән, шуны онытмыйча яшибез. Бергә булган матур вакытларда бер минут та сагыш белмибез. Котлы булсын матур юбилеең, бәхетләрең килсен мул булып, күңелләрең бәйрәм хөрмәтенә шатлыкларга торсын тик тулып. 65 яшь әллә ни күп түгел, гомерләрнең күркәм мизгеле. Син дә шуңа матур кыздай булып яшисең бит әле билгеле. Йөрәккәең типсен дәртле булып, йөзләрең балкысын шатлыктан, күңелләрең белмәсен сызлаулар, озактыр син әле картлыктан. Хөрмәтле Фәридә Равиловна, юбилеегез мубарәк булсын, табыныгыз тулы һәм түгәрәк торсын. Якыннарыгыз сайлаган җырны бергәләп тыңлыйк әле. Азмы күпме ел узган, бу хәл тарихта калган. Беренче авазын салып, җиргә бәләкәч туган. Башта тәпи юылган, аннан исем кушылган. Зур тормыштан атлый, инде юбиляр булган. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Портфелен кулга алган, мәктәпкә ул юл салган. Күз ачып йомган арада бик күп дипломлы булган. Эшендә дә макталган, сынатмаган, данланган. Үзе дә сизмичә калган, бүген юбиляр булган. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр.
huzurluyuz, oңışlarını hoplayız, şın yürekten, saf көңілден біргелешіп құтлıyız. Сиңа қарап тоймайбыз, шәпсин дие бойлайбыз, синің үшін бокалларны көтермеше қоймайбыз. Болдың синде юбилер, ағылсын мұңлық күйлер, сандуғашлар ұтып алып, истелік етіп силер. Болдың синде юбилер, ағылсын мұңлық күйлер, сандуғашлар ұтып алып, истелік етіп силер. Зықа бәні үшін көңілем менде матыр юбилей білен тәбір кетем. Bir alkış çıkarı. Boldun sinde yubiler, ağılsın mımılık güler, sanduğaşlar ıtıp alıp, ister gidip siler. Boldun sinde yubiler, ağılsın mımılık güler, sanduğaşlar ıtıp alıp, ister gidip siler. Sanduğaşlar ıtıp alıp, ister gidip siler.